Фәхиме Садыкова ике баласын махсус хәрби операцияга озаткан ана. Әни белән бала арасында күренмәс җепләр бар диюләре хактыр. Балам белән нидер булыр дип гел ут эчендә яшәдем, ди Фәхиме апа. Бер нәрсә булса, күңел сизә. Аралашып торабыз, сөйләшеп торабыз. Соңгы вакытта инде башта WhatsApp белән бик тиз аралашабыз. Хәзер инде WhatsApp булмагач, язышып кына сөйләшергә туры килә инде. Күңеле яралы, йөрәге тулы ямау булса да Фәхиме апа күз яшьләрен күрсәтмәскә, кайгы хәсрәтен сиздермәскә тырыша. Авызында кан булса да төкерми диләр аның турында. Махсус хәрби операция башлану белән авылдашлар белән бергәләп шәмнәр дә ясый, шәйләр тутыра, мендәрләр ясауда да беренче ярдәм булып ярдәмгә ашыгучы олы җанлы апа ул. Ясыйбыз инде, мендәрләр, менә тегүтегәбез инде. Волонтерлар белән дигәндә бергә. Операцияларга ярдәм итүсеннән инде аларга инде барып җитсен инде ул. Дисплейлар ясадылар инде аларга инде. Инде Ходаем сен сау кайтсыннар инде һәрбер бала. Фәхиме апа ул да һәр чарада актив катнаша. Фәхиме апа сүзләре белән әйтсәк, язмышка язылганны күрмичә, гүргә кереп булмый. Булганны шөкер итеп, булачагына өмет итеп, гаиләсенең имин, балаларының сау-сәламәт булуын сорап, Аллаһыдан өметен өзми ул. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.